Муса авылында туып үсеп, Морак авылында яшәүсе яраткан тормыш иптәшем, кадерле әсәебез, кайнам, һөекле өләсәебез, кодагыебыз Муллагулова Рима Гайфулла кызын 60 яшьлек гомер байрамы юбилее менән кайнар котлайбыз. Кадерлебез бар гомерен изге эшкә, шәфкать туташы булып хезмәт итүгә багышлай. Тырыш хезмәте игелекле, изгелекле булганы өчен якындары, тугандары, хезмәттәшләре, таныштары арасында ихтирам казанган кеше ул. Хәләл ефете Фәнзил Фавас улы менән кулга-кул тотынышып, бер-берен бер караштан аңлап, гүрләтеп тормыш көтүләренә лә 37 ел. Безгә ике мөхәббәт имештәренә гомер бүләк итеп, тәрбия биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әлеге көндә ейән-ейәнсәрләре өчен алыштыргыһыз олатай һәм өләсәй улар. Хаклы ялда булуына карамастан, бер касан да тик ултырмай ул, матурлык ярата. Бакса тултырып, гөл сәскәләр, емеш еләк үстерә. Атайыбыз менән кура тултырып, мал туар, кош-корт асрайдар. Кадерле без, гомер байрамың менән тәбрикләп, һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләктәребезне җиткерәбез. Күңелеңдән тыныслык, тәнеңдән сихәт, тормышыңдан именлек бер вакытта ла китмәһен. Балаларыңның һәр шатлыгын, һәр һөенесен үзенә һыйдырган йөрәгең бер касанда борсылуларны белмәһен. Йортыбызның якты нуры булып, дөнья рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормышта яшә. Биргән тәрбияң, мөхәббәтең, без дип янып көйүләрең өчен зур рәхмәттәр әйтеп, һинең алдыңда баш иябез, әсәй. Киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык һөенесләргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыкларына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән язларга, аккан һыуларга хокланып, якындарыңның изгелеген күреп, әлгеләй алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисерергә ятһын. Юбилеең әсәй гөрләп үтһен, шатлык менән тулһын күңелең, һиңә карап һәр сак хокланабыз. Һин ямләйһең әсәй өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш иябез. Һис бирешмәй яшә, мең яшә. Һәр көнеңдә һине яратыусы балаларың булһын янәшә. Сәламәт бул, гел йылмайып яшә, бәхет кунһын күңелең түренә. Барыбызга канат терәк булып, талмай атла гомер үренә. Иң изге теләктәрен, рәхмәт сүзләрен моңлы йырга кушып тапшыруыбызды һорайдар тормыш юлдашыгыз Фәнзил, улыгыз Фәнил, кызыгыз Эльвира, кияүгез Салават, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ Ринат, Эвелина, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарығыҙ Әхмәтйән һәм Гүзәл Вәлитовтар. Ҡотлауҙарға шулай уҡ Октябрьск һәм Стәрлетамаҡ ҡалаларында ғүмер кисереүсе туғандарығыҙ ҙа ҡушыла. Рәхим итеп тыңлағыҙ, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Әсәй, тейеп күпме йырланған, күпме шиғыр юлы теҙелгән. Сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәктәге рәхмәт тойғоһон. Алдарыңа тирләнәмен әсәй.
başımda. Esmenimdir meşhur bahım, tik hamanda gazize zekeyim. İzgi kengeşine muhtajımım.